Вассалату вассаламу аля расулилlah ва саллаллаху Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бүгенге тема була инде бәйрәм турында фитра закаты буенча инде. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху вакытында инде сахабалар вакытында Мәдинәдә пәйгамбәр саллаллаху килгәч, аларның үзләренең бәйрәмнәре бар иде. Ягъни мушрик бәйрәмнәре, мушрик инде ул теге путка табына торган бәйрәмнәре бар иде. И Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху әйтте аларга, Аллаһ Тәгалә ди, сезнең шушы бәйрәмнәрне ди, ике бәйрәмне ике бәйрәм белән алыштырды ди. Нинди бәйрәм белән алыштырды? Менә бу Гыйдул Фитр. Менә Гыйдул Фитр дип атала бу. Менә гает безнең җитә иншалла. Икенчесе Гыйдул Адха дип атала. Гыйдул Адха ул була Корбан бәйрәме инде. Менә шушы ике бәйрәм. Ике бәйрәм. Аллаһ Субхану Тәгалә безгә бирде. Менә шушы ике бәйрәмне без хөрмәтләргә тиеш. Хөрмәтләргә генә түгел, чыннан да аны бәйрәм итеп үткәрергә кирәк. Менә бит инде дәүләт тарафыннан куелган бәйрәмнәр бар. Анда Яңа ел буламы, 8 март буламы һәм башкамы? Ташламыйбыз. И шушы Яңа елга буламы, 8 мартка буламы? Анда бер ай алдан әзерләнәләр кешеләр инде. Менә Яңа ел алдыннан бер ай алдан уже бәйрәм хисе керә уже кешегә. Гирляндалар анда, нәрсәләрме анда куялар инде, светомузыка, нәрсәләр, бөтен нәрсә бар инде. Кибеттә шушы яңа елга әйберләр саталар инде. Но гаеткә дигәндә безнең инде шул нәрсә, кыймак пешерәбез дә, шуннан бетте инде безнең. Ничә, мин ике сумка кайттым бүген. Гаеткә әзерләнергә. Кемче үткәрә торган дөньясы. Менә мәсәлән, Арабстанда буламы? Аннан да, аннан да чыннан да зур бәйрәм анда үткәрәләр. Өч көн ял бирәләр анда, өч көн бәйрәм үткәрәләр. Өч көн бәйрәм булгач, алар эшләмиләр. Бәйрәм көне эшләргә ярыймы дигәндә эшләргә ярый, но бәйрәм көне лучше эшләмәскә, лучше бәйрәм итәргә инде. Анда кунакка йөрергә, шашлык пешерәсеңме? Менә 8 мартта шашлык пешерәләр бит әле. Или Яңа елдамы, или һәм башкамы. Монда да бик күркәм булыр иде, шашлык пешерсәк, мәсәлән, или башка кешеләр менә шундый исләр, шундый чыкса инде шашлык исләре. Салютлар җибәрсәләр бик күркәм була. Менә Мәккәдә, Мәдинәдә була анда салютлар җибәрәләр. Бездә дә шундый гадәт куйганнар уже менә Исмаил авылында. Менә гаит беткән көнне менә уже салютлар җибәрәләр. Менә бу бәйрәм хисе. Менә бу бәйрәм хисе безгә үзебезне дә, үзебезнең балаларыбызны да шундый хис белән тәрбияләргә кирәк. Чөнки бу ике бәйрәм Аллаһ тарафыннан куелган бәйрәм. И без аны хөрмәтләргә тиеш, аны э, биекләргә тиеш, аны күтәргә тиеш. Аның дәрәҗәсен күтәргә тиеш халык арасында, үзебезнең семья арабызда инде. Хәтта гирлянда куйсагыз да, менә яңа елга монда куялар бит әле теге гирляндалар. Урамга куялар. Менә хәзер гирлянда куйсагыз бик күркәм булыр иде. Раз урамга куясыз. Кеше, конечно, аптырар, нәрсә булды моңа дип. Мәчеттә әйләнеп куярсыз. Ишек алдына шашлык Бурбашта, Бурбашта и так и так, онда манарага гирлянда куелган. Любой вакытта постоянно монда гирлянда эшли, эшләп тора инде инде. Манарасында. Менә шундый безнең ике бәйрәм, Пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Шушы ике бәйрәмне ике бәйрәме алыштырды. Беренче бәйрәм инде Гыйдул Фитр, ул гаит була безнең Рамазан ае беткәч. Икенчесе Гыйдул Адха, ул Корбан бәйрәм була. И карагыз, менә шушы безнең ике бәйрәм ташламыйбыз. Менә шушы ике бәйрәм нәрсә белән теге аера, аерыла башка бәйрәмнәрдән инде. Менә бу безнең бәйрәмдә, гаеттә без гаит алдыннан фитра садакаларын бирәбез. Корбан бәйрәмдә инде без корбан таратабыз. Ягъни мискин факирләрне дә без кайгыртабыз дигән сүз инде. Менә бу да бик зур э, күркәм әйбер. Фитра садакалары бирү һәм корбан бәйрәмдә корбан итләрен тарату инде. Дәвам итәбез. Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтә: "Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Литукмилул гиддата ва литукаббируллаһа аля ма хадакум ва ләаллакум ташкурун." Аллаһ Тәгалә әйтә: Рамазан уразасын тутырып тотуыгызны һәм Аллаһ сезне туры юлга күндерүегезне өчен аны зурлавыгызны тели дигән Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә Рамазан уразасын тутырып тотуыгызны безнең Рамазан ураза инде иртәгә соңгы көн була иншаллаһ. Шуның белән без Рамазан аеның уразасын тутырып бетерәбез. Тутырып бетергәч, без Аллаһ Тәгаләгә хәмд сәнәләр әйтәбез. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә миңа насыйп итте ураза тотырга. Ураза тота алдым дип, үз үземне, үземнең нәфесемне җиңә алдым дип сөенәбез. Бу сөенечтән без шуның өчен бәйрәм үткәрәбез инде. И бәйрәмнең э, кеше хисен күбрәк татыячак Тәм, тәмен татыячак кем? Кем чыннан да Рамазан айда тырышты. Беренчедән ураза тотып тырышты. Икенче таравихларга йөреп тырышты. Өченчесе инде кем ифтарлар үткәрде тырышты. Кем төн, төнге намазлар үткәрде тырышты. Менә моның өчен бәйрәм чыннан да ул э, ничек дип ләззәтлерәк булачак. Тәмлерәк булачак шушы кешегә инде. Кем Рамазан айда тырышты икән? Менә Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, Рамазан уразасын тутырып тотуыгызны һәм Аллаһ сезне туры юлга күндерү күндергәне өчен аны зурлавыгызны тели дигән. Менә шушы ураза тотып, намаз укып, Аллаһ Тәгалә безне туры юлга бастырды. И без аңар хәмд сәнәләр әйтеп, шөкер әйтәбез. И Аллаһ Тәгалә безне шуны тели икән. Шуны тели. Нинди менә гаеттә әдәпләр бар? Беренчесе, без Аллаһ Тәгаләгә хәмд сәнәләр әйтәбез. Хәмд сәнәләр әйтәбез, әлхәмдүлилләһ дип инде. Аннары икенчесе тәкбирләр әйтәбез. И менә бу тәкбир әйтү Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Лә илаһ иллаллаһ валлаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллахил хамд дип әйтәбез. Мәчеткә килгәндә менә шундый сүзләр әйтәбез. Аллаһ бөек, Аллаһ бөек. Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк, Аллаһ бөек. Аллаһ Тәгаләгә бөтен мактау дип, шушы сүзләрне әйтеп мәчеткә киләбез. Хатын-кызлар инде өйдә тәкбир әйтә. Ир кеше инде монда мәчеткә килгәндә тәкбирләр әйтеп бара. Но тәкбирләр әйткәндә кеше үзе әйтеп бара, кычкырып әйтәме, эчтән әйтәме. Инде без шуның белән э, мәчеткә киләбез, тәкбир әйтеп. Менә тәкбир әйтү Корбан бәйрәмендә генә түгел, менә бу бәйрәмдә дә шулай бар тәкбир әйтеп мәчеткә килү инде. Аннары закатул фитр бирү, фитр закатын бирү, фитра садакасын бирү. Фитра садакасын кайчан бирелә, ни өчен бирелә? Фитра зәкәтен бирелә, менә ул, менә менә без намазда әгәр дә ялгышсак, без сәҗдә саху кылабыз. Шун белән намазны төзәтәбез. И менә бу фитр садаканы бирү Рамазан айда тоткан уразаны, уразада нинди кимчелекләр булды, менә шуны төзәтер өчен фитр садакасы бар. Как сәҗдә саху кебек инде. И ул аны каплый, иншалла. Нинди безнең кимчелекләрдә булды уразада. Менә бу фитра садака аны каплый икән. Безнең кимчелекләрне, иншалла. Безнең инде Рамазан айда ураза тотканда төрле гөнаһлар булырга мөмкин. Инде тел аркылы гайбәт сөйләдекме анда, начар сүзләр әйттекме? И менә бу аны каплый, иншалла. Аннары мескеннәрне ашату, була бу. Мескеннәрне э, менә шушы гаеттә мескен дә э, тилмермәсен дип, аларга да ашау ризык булсын дип, шуның өчен куелган бу э, фитра садакасы. Ә фитра садакасы нәрсә белән бирелә? Ризык белән. Монда инде ике төрле мнение бар. Акча белән рөхсәтме бирергә, юкмы дип инде. Татарстан муфтият тарафыннан инде монда рөхсәт итәләр акча белән бирергә. Но галимнар инде кайбер галимнар рөхсәт итми акча белән бирергә, чөнки Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында ризык белән бирелде дип әйтәләр. Чөнки син акча белән бирсәң, син аны белмисең кая китә ул акча белән. Тәмәке тарткан кеше инде тәмәке тартырга мөмкин, тәмәкегә җибәрергә мөмкин даже хәтта харам әйберләргә дә җибәрергә мөмкин. Либо кием алырга мөмкин. Юк, бу фитра садака бирелә кием өчен түгел. Фитра садака бирелә ашар өчен, ризык өчен. Менә гаеттә кеше мескен факир ул ризыклы булсын дип. Аның да өстәлендә ризык булсын дип, ул да сөенсен дип инде. Менә шуның өчен фитр садака бирелә. Фитр садака бирергә мөмкин любой теге э, ярма белән инде бирергә мөмкин. Менә рис буламы анда, ягъни дөге, э, арпа шикелле нәрсәләр инде. Аннары э, он белән бирсәң була. Он белән бирсәң бер кеше өчен 2 кило дип куелган инде. Ягъни семьяда ничә кеше бар, мәсәлән, безнең? Безнең өстебездә. Менә минем семьяда, мәсәлән, 6 кеше бар. Менә шушы 6 кеше өчен менә шушы 2 кило он, 6 12 кило он, он белән бирсәң, 12 кило он мин бирергә тиеш инде килеп чыга инде. Он белән генә түгел, можно любой әйбер белән шуны белән бирергә инде ризык белән. И фитра садака бирелә кайчан гаит намазына хәтле дип килә инде. Гаит намаздан соң бирсән, син соңа калган буласың, ул гади сәдака гына була дигән инде. Но барыбер соңа калсаң да аны бирергә тиеш дигән инде. Бар бирергә тиеш. Ул гади сәдака саналса да, ул син аны бирергә тиеш. Но ике көн алдан да бирсәң була дип килә. Галимнар әйтәләр, ике көн алдан да фитра сәдакасын бирсәң рөхсәт ителә. Менә уже бүген, бүген көндә бүген бирсәң була, иртәгә бирсәң була, уже бирсәң була дигән фитр садакасын. Финик белән бирсәң була дип язылган монда. Творог белән, ремшик белән бирсәң дә була дип язылган. Ул инде примерно 2 кило, 2 кило ярым буламы бер, бер кешедән килеп чыга инде. Финик белән бирсәң була, виноград белән бирсәң дә була дип монда әйтелгән инде. Андары гаеткә монда килгәндә гусел алу ир кешегә Моны инде гусел алу безгә тиешле. Мәсәлән, э, ахшам намаздан соң, менә иртәгә ахшам намаздан соң мунчага керсәк, гусел алсак, иншалла, ул вакытта ул шул гусел санала инде. Или гаит алдыннан килер, алдыннан гусел алабызмы? Гусел алу инде без беләбез ничек алына. Бу инде авыз белән борынны чайкап, бөтен тәнгә су ирештерү. Тәхарат алып киләбез монда мәчеткә, конечно, тәхаратсыз намаз дөрес булмый. Менә гусел алабыз, тәхарат алабыз инде монда мәчеткә килгәндә. Аннары ир кешеләр өчен сөннәт булып тора, киңәш ителә, исле майлар сибеп мәчеткә килеп. Хатын-кызга ярамый, ә ир кешегә наоборот хуплана. Наоборот хуплана. Ир кеше мәчеткә килеп, исле майлар сиеп килсә, ул саваплы эш булып санала инде. Аннары матур киемнәр кию, яхшы киемнәр киеп, монда мәчеткә э, киңәш ителә. Аннары исрафтан башка дип килә инде. Исрафсыз. Исраф булырга тиеш түгел. Исраф ул харам дип килә инде. Так, э, дальше монда нәрсә? Аннары сөннәт булып тора, киңәш ителә. Монда мәчеткә килгәндә финик ашап килергә. Өч финик ашыйсыңмы, биш финик ашыйсыңмы, җидеме, менә шулай. Ни өчен финик? Чөнки беренче ул Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу сөннәте булып тора. Икенчесендә ул финик ул тәмле ризык. Тәмле ризык ашагач, ул безнең күңелне күтәрә. Шушы күңелне күтәрсен өчен дә ул э, шушы финик ашыйбыз без аны иншалла. Менә 3 финикме, 5 финикме, 7 финикме, менә шул, э, шул теге ток саннар финик ашап килү рөхсәт, э, как бы киңәш ителә монда мәчеткә. Аннары алтынчысы монда әйтелгән мәчеткә килеп, мәчеткә киләсеңме или башка җирдәме намаз уку. Ягъни гаит намазын уку. Шулай ук Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу вакытында да гаит намазларында хәтта хатын-кызлар да килгәннәр дип килә. Хәтта күрем вакыты булса да, алар килгәннәр. Но алар намаз укымаганнар, просто гаит бәйрәменә, гаит намазына килгәннәр. Ә болай пәйгамбәр саллаллаһу сөннәтен буенча булып тора, ул гаит намазын мәчеттә уку түгел, ә каядыр табигатьтә уку. Табигатьтә уку. Ягъни менә шәһәрдә берничә мәчет бар икән, бергә кушылып, табигатькә чыгып, табигатьтә намаз уку ул сөннәт булып тора Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең. Бүгенге көндә аны үтиләр ул сөннәтне, мәсәлән, э, Елүзән, э, Урта Елүзән дигән э, авыл бар инде, Пензенский областьта. Анда бөтен авыл чыгалар, анда как сабантуй кебек инде, намазга басалар. Анда берничә мең халык җыела. Анда мәчетләргә даже сыймыйлар даже. Анда чөнки 50 проценттан артык күбрәк намаз укучылар анда. И менә и хатта хатын-кызлар да анда катнашса була дигән. Но безнең инде так как безнең монда мәчет, мәчеткә килеп монда инде хатын-кызлар сыймыйлар, монда кеше күп була. Шуның өчен хатын-кызлар инде өйдә дә намазын укый ала, гает намазын. Өйдә дә хатын-кыз гает намазын укый ала. Ә кайчан шушы гает намазы укыла? Гает намазы укыла кояш чыкканнан соң бер сөңге күтәрелгәч дип килә инде. Примерно 20-30 минут үткәч, кояш чыкканнан соң гает намазы укыла. И моның вакыты зәвәл тәмамгә хәтле. Менә безнең намаз расписаниесе бар, анда язылган зәвәл тәмам дип инде. Ул вакыты илә намазының вакыты керә инде. Менә шушы вакытка хәтле шушы намазын укырга була. Шуның өчен кайбер мәчетләр куялар, анда Теге сәгать 5-тә, кем сәгать 6-га, кем сәгать 7-гә куя. Бу инде теге администрация ничек решить итә инде мәчетнең. Без инде монда сәгать 5-кә куйдык инде. Аннары киңәш ителә тәбрикләү сүзләрен әйтү. Тәкаббалаллаху минна ва минка дип, шушындый дога кылу. Аллаһ Тәгалә бездән дә һәм сездән дә кабул итсен дип инде. Бездән дә һәм синнән дә кабул итсен дип, я сездән дә дип инде. Тәкаббалаллаху минна ва минка дип инде. Ягъни мин без Рамазан ае буе ураза тоттык, Рамазан ае буе таравихларга йөрдек, намазлар укыдык. Шушыларны Аллаһ Тәгалә безне кабул итсен дип, бер-беребезгә дога кылабыз. Так, андары сөннәткә туры килми торган гамәлләр. Кайсы гамәлләр киңәш ителми шушы көндә эшләргә? Тәкбир әйтеп, җәмәгать белән тәкбир әйтеп килү киңәш ителми диеп килә инде. Аерым һәрбер кеше үзе аерым тәкбир әйтеп килә. Икенчесе инде төнге аерым махсус төн э, намазлар уку. Теге гаит намазлар теге имеется в виду төннә торып ниндидер андый Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаху алейһи сөннәтендә юк. Аннары киңәш ителми ул көнне зиратка барырга. Чөнки бу гаит көне, гаит көндә күбрәк бәйрәм көне үткәрә кирәк. Бәйрәм көне. Ә зиратка башка көннәрдә дә барырга була. Любой көнне инде. Но махсуслаштыру ярамый дигән инде. Именно гаит көне махсуслаштыру, именно шул көндә бара кирәк дип, ул ярамый. Потому что Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху сөннәтендә андый булмаган. Алар гаит көнне сахабалар пәйгамбәр саллаллаху вакытында да э, теге зиратка аерым бармаганнар инде. Ә зиратка барырга була любой көнне. Но махсуслаштыру ярамый. Именно гаит көне дип инде. Аннары инде э, ярамый инде э, ир кешеләр хатын-кызлар белән бергә катнашу шушы бәйрәмдә инде. Имеется в виду бергә инде, бер сафта булу инде. Әгәр дә хатын-кыз катнашса, аерым ул бүлмә булырга тиеш, аерым или арта баса, инде ир, ир кешенең артында баса инде. Аннары Бигрәк тә ярамый харам ул көннәрдә, гает көндә э, музыкалар белән бәйрәм үткәрү. Анда клубтамы теге шундый музыка итеп теге танцалар үткәрү ярамый. Ул вакытта ул шариатка туры килми торган әйберләр. Аннары ярамый гайбәтләр сөйләү ул көндә бигрәк тә. Так, и андары ярамый исраф кылу. Ризыкның исраф кылуны тоже ярамый. Мәсәлән, ризыклар күп икән, мәсәлән, артыгы артыгы икән, ул вакытта инде исраф булмасын өчен инде без аны малларга, хайваннарга бирәбез. Но ризыкны исраф кыларга ярамый, аның өчен без Аллаһ каршында җавап бирәчәкбез. Мәсәлән, ничек ризыкны исраф кыларга була? Мәсәлән, чүп ящикка аласың да ташыйсың, яны машина алып китә каядыр. Ул ярамый. Ризыкны кирәк малларга бирергә һәм башка һәм башка. Булмаса инде синең хотя бы теге бакчага чыгарып калдыр, анда анда кыр хайваннар ашарлар инде. И шуны мөһим әйтергә, мөһим шуны әйтәсе килә. То, что безнең инде Рамазан ае бетү белән безнең гыйбадәтебез аның белән тукталмый. Инде без Рамазан айда гына гыйбадәт кылырга тиеш түгел. Без ел буе, гомер буе гыйбадәт кылырга тиеш. Алла Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва'буду раббака хатта я'тиякал якин". Раббыңа гыйбадәт кыл, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, хатта якин килгәнчә хәтле дип. Нәрсә ул якин? Ул үлем. Кеше үлгәнче гыйбадәт кылырга тиеш, үлгәнче кабергә кергән кергәнче. Ягъни, биш вакыт намаз бар безнең. Безнең инде биш вакыт намазда бер инде отпуска да юк монда, ял да юк. Без аны һәр вакытта намаз укырга тиеш. Беренчедән ул намаз ул ял дигәндә намаз үзе ял. Үзе ял итү. Менә таравихның мәгънәсе беләсезме ничек тәрҗемә итә ул араб теленә? Таравих дигән сүз ул ял итү дигән сүз. Без монда киләбез, намаз укыйбыз, таравихка басабыз, без ял итәбез. Сез ял итәсезме намаз укыганда, юкмы? Или кайчан бетерә инде бу дип әйтәсезме? Инде теге тырышам. 8, ә безнең 12 рәкәгать күп булмагач, хотя бы ярты бит булса да теге укырга инде бер рәкәгатьтә инде иншалла. Авыр түгелме сезгә ярты бит? Юкмы? Әлхәмдүлилләһ. Кайсы көнне җиңеләеп кайтасың? Җиңеләеп. Атлавы да икенче була. Әлхәмдүлилләһ. Менә бу намаз, без намаз укыйбыз, бу инде безгә намаз ул ләззәт, без аны алырга тиеш. Намаз укыганда. Кем басып укый алмый, утырып укысын, пожалуйста. И бу намазны даже сәламәт кеше дә утырып укый ала. Рөхсәт ителә. Только аның савабы кимрәк була инде, конечно, сәламәт кешегә. Ягъни, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, әгәр дә кеше намазны басып укый алмый икән, ди, утырып укысын, ди. Утырып укый алмаса, ул вакытта ятып укысын, ди. Бу фарыз намазны инде. Но нәфил намазларны рөхсәт ителә даже сәламәт кешегә дә утырып укырга. Просто аның савабы кимрәк була инде. Ялгышмасам, ике мәртәбә кимрәк була бугай моның нама, это савабы. Но рөхсәт ителә. Мәсәлән, таравих укыйбыз икән, анда авыр икән басып торырга, пожалуйста, утырып та укый аласыз намазны инде. Но намазны укыганда тырышырга кирәк инде э, ләззәт алырга, Аллаһ турында уйларга, теге мәгънәсенә төшенеп укырга намазны инде. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтә иде Биләлгә, муадзинга, әйдә киттек намаза ял итәргә дип, әйдә азан әйт, намаза ял ит, ял итик әле дип әйтә иде Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху этот муадзинга инде. Безгә дә намазга тырышырга кирәк, намаза ял итәргә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху ул намаза ял иткән икән. Юк, хәтта Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху төн буе намаза басып тора алган, торган. Аның аяклары шешә иде дип килә хәдисләрдә, шешкән дип. Но аяклары шешкәч, ул армаган намаз укып. Ул наоборот намаз укыганда ләззәт алган, ул рәхәт алган. Ни өчен дигәндә, чөнки ул намаз эченә полностью кереп киткән. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм. Менә 80-нче елларда булды бит әле теге э, индийский кинолар күрсәтәләр иде, шулаймы? Теге монда килә идеме, юкмы сезгә индийский кинолар? Анда индийский кино булса, бөтен полный тулы зал иде. Теге зур экранда күрсәтәләр иде. И полностью шушы индийский кинога кереп китәсең. Менә менә намазда дигән шундый төшенчә бар, хушук дигән инде, бирелеп уку. Менә монда кеше шушындый кинода караганда полностью теге эченә кереп китеп, как будто эчендә булган кебек иде. Менә без дә намазда шулай итеп намазларны укысак идек. Менә намазда без ләззәт алыр идек, иншалла. Намаздан чыгасы да килмәс иде безнең инде. Менә без намазларыбызны укырга тиеш. Хәтта теге үлем килгәнчә хәтта дигән инде. Туктамаска тиеш. Биш вакыт намаз. Яндары Рамазан ае беткәч, әле безнең инде ураза тоту тукталмый. Анда нәфил уразалар бар. Ягъни бар фарыз ураза, бу Рамазан аенда инде. Фарыз ул мәҗбүри дигән сүз. Аны тотсаң, савабы бар, тотмасаң гөнаһасы гөнаһ була. Ә бар нәфил уразалар. Нәфил уразалар ул вакытта ул киңәш ителә торган, ул теге э, аны аны тотсаң савап була, ә тотмасаң гөнаһасы юк. Но савабы күп була инде тоже. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, "Мэн сама Рамадана, сумма атбa'аху ситтан мин шавалин, кана касиями дахри" дигән. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, кем дә кем Рамазан аенда ураза тотса, аннары аннан соң килә торган Шаваль аенда да 6 көн ураза тотса, аңар савабы була, как будто ул бер ел ураза тоткан кебек була дигән. Бер ел. И монда бер китапта санаганнар, әгәр дә без бер гамәл өчен уннан арттырылса, бер гамәлгә инде. Безнең бит инде Аллаһ Тәгалә арттыра, ун мәртәбә күбрәк бирә савабын. Мәсәлән, без 30 көн ураза тотсак, Рамазан айда 30 көнне унга тапкырласак, була 300. И плюс 6 көн ураза тотсак, 60 була. И получается 360. Как будто без бер ел ураза тоткан шикелле савабы була. Әгәр дә без Шаваль аенда тагын 6 көн ураза тотсак. Ну, шушы 6 көн ураза тоту буенча нәрсә әйтәсе килә? Менә кайбер кешеләрнең күрем сәбәпле ураза тота алмый торган көннәр булды инде. Менә 7 көн буламы, 8 көн, 10 көн буламы, или 5 көн буламы? Шушы күрем сәбәпле ул ураза тота алмады. Или кем дә кем э, авыру сәбәпле ураза тота алмады. Шушы көннәрне ул беренче кайтарырга тиеш. Анда гына шушы 6 көнне ураза тотырга тиеш, иншалла. Чөнки беренче фарыз үтәлә, аннары менә шушы нәфил сөннәт үтәлә инде. Бар кайбер галимнәр әйтүче әйткән э, әйтәләр, мәсәлән, Абу Ханифа мәзхәбе буенча. Абу Ханифа әйтә, була ди. Берничә алты көнне дә ниятләргә ди, аннары фарызны ди. Андый э, әйткән галимнәр дә бар. Но күп чакта әйтүчеләр, күп э, галимнәр әйтәләр, лучше всего ди, беренче фарызны үтәп бетерергә, аннары нәфил үтәргә дип әйтәләр. Аннары ураза тоту бар. Ел дәверендә тулы ай булгач, менә 13-е, 14-е, 15-е көннәр менә була бит. Теге мусульман календарь буенча 13-е, 14-е, 15-е көннәр. Бу Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху сөннәте булып тора. Шулай ук ураза тоту бар атна кич һәм дүшәмбе көн. Дүшәмбе көн һәм атна кич. Бу Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху сөннәте булып тора. Постоянно шулай итсәң инде. Тоже савабы бик күп була. Чөнки Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, дүшәмбе көн ди, атна кич ди, һәр кичне фәрештәләр ди, безнең гамәлләрне ди Аллаһ Тәгаләгә күтәрәләр ди. И мин телим ди, минем гамәлләрне күтәргәндә ди, уразалык килеш булырга ди. Менә бу Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху шулай дип әйтте. Менә безнең гамәлләрне Аллаһ Тәгалә каршына күтәрәләр икән. Дүшәмбе көн һәм атна кич. И шулай киңәш ителә төнге намазларны безгә э, басарга, төнге намаз укырга. Төнге намаз ул нәфил булып санала, бу фарыз түгел. Мәсәлән, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә бар. Э, Аллаһ Тәгалә дие, соңгы өченче өлешенең өч өлешендә төннең беренче күккә төшә ди. Специально төшә безнең э, теге догаларыбызны кабул итәр өчен. Безнең истигъфарларыбызны кабул итәр өчен беренче күккә төшә икән. И шул вакытта Аллаһ Тәгалә безнең догаларыбызны да кабул итә. Доганың кабуллыгының ихтималы күбрәк ул вакытта. Менә кемгә кемгә бер нәрсә кирәк, Аллаһ Тәгалә сорарга сорый икән, менә төнлә торсын соңгы өченче өлешендә. Намаз бассын, намаз укысын, и сәҗдәдә Аллаһ Тәгаләдән дога сорасын. Самый яхшы вакыт ул вакытта. Сәҗдәдә и плюс соңгы өченче өлешендә. И ул вакытта Аллаһ Тәгалә беренче күккә төшә икән. Безнең догаларыбызны кабул итәр өчен. И соңгы өченче өлешендә ул вакытта бик тыныч була. Анда беркем дә матамый сине инде. Ул вакытта тып-тыныч була ул вакытта. И күңелгә дә рәхәт була намаз укырга ул вакытта инде. Только монда бер проблема, уянырга кирәк, йокыдан торырга кирәк, тәһарәт алырга кирәк, намазга басарга кирәк. Үзеңнең ялкаулыгыңны җиңәргә кирәк, үзеңнең нәфесеңне җиңәргә кирәк ул вакытта инде. Аннары шулай ук монда әйтелгән Бик күркәм була, без фаразлар белән бергә тагын 12 рәкәгать сөннәт намазларны укысак, без аны болай да укыйбыз инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем дә кем шушы 12 рәкәгать сөннәтне укый икән, фаразлар белән бергә. Аллаһ Тәгалә шушы кешегә ди, җәннәттә йорт салып куя ди. Менә ике төрле ике хадис бар. Без җәннәттә йортны сала алабыз. Беренчесе Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем дә кем бу дөньяда Аллаһның йортын сала икән, Аллаһ Тәгалә аңа җәннәттә йорт салып куя ди. Ягъни кем мәчет сала, Аллаһ Тәгалә шушы кешегә җомакта йорт салып куя. Аннары икенчесе, кем дә кем тагын 12 рәкәгать сөннәтне укый икән, Аллаһ Тәгалә шушы кешегә җәннәттә йорт салып куя ди. Теге бер хәзрәт әйтмешли, э, Ислам университетта укыганда ди, бер шәкерт укытучыга сорау бирә ди. Менә мин кай вакытны ди сөннәтне укымыйм ди, миңа хәзер Аллаһ та йортны бирмимени ди җәннәттә. Ә ул э, укытучы шулай дип җавап бирде ди. Беренче уйларга кирәк, ничек анда керергә ди. Хәзрәт әйтмешли, керсәң анда әлбәттә бомж булмыйсың ди. Аллаһ та анда йорт бирә иншаллаһ. Пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, кеше җомакка кергәч, ди, җәннәткә кергәч, үзенең йортын ди тизрәк табачак ди, бу дөньядага, бу дөньяда үзенең йортынга караганда ди. Менә без бит бу дөньяда үзебезнең йортны тиз табабыз. Җәннәткә кергәч, анда тизрәк табасың ди. Ә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, җәннәттә шундый йортлар булыр ди. Кем җәннәтнең иң түбән дәрәҗәгә эләгә икән, Аллаһ Тәгалә аңа шундый йорт бирер дигән, анда 2000 ел да аны урап чыга алмаячак дигән. Менә шундый зур йортлар була. Пәйгамбәр саллаллаху хәдисләрендә килә, то, что анда йортлар стенасы була э, алтыннан дип килә, көмештән, алтыннан. Штукатуркасы аны була миск, мускус дип килә, одеколон анда теге тәмле исләр була, була дип килә. Зур йортлар Аллаһ Тәгалә бирә анда безгә иншалла. И безнең ватаныбыз ул җимакка керү. Безнең ватаныбыз ул җимак. Чөнки Адәм галәйһиссәлам җимакта булды, беренче иң беренче кеше. Җимактан чыгарылды, бу җирдә яшәде. Җиргә куылды. Безнең бит инде мәсәлән чит илгә чыгып китсәк или чит шәһәргә чыгып китсәк, безнең кире үзебезнең йортыбызга теге тарта, шулай бит? Ә безнең төп ватаныбыз ул җәннәт икән. Безнең ватан менә шунда тартырга тиеш безнең. И чыннан анда тарта ул безнең, чөнки без телибез анда керергә. Чөнки бу бу дөньяда без яшибез вакытлыча гына. Кем дә бу кем дә бу дөньяда үзенә бик яхшы йортлар төзи, но ахиратта чокыр казый. Безгә кирәк ике дөньяның да бергә алып бара. Бу дөньяда да яхшы йорт төзергә, ахиратта да яхшы йорт төзергә. Ахиратта телибез икән яхшы йортта яшәргә, кирәк гыйбадәт кылырга. Намаз, ураза, зәкят, хаҗ. Менә шуның өчен без тырышабыз, чтоб Аллаһ Тәгалә безгә теге дөньяда рәхәтен бирсен, ләззәтен бирсен дип инде. Но җәннәттә иң тәмле, иң күркәм ләззәт булачак, беләсезме нинди ул? Кем әйтә ала? Иң яхшы рәхәтлек җәннәттә. Белмисезме? Ул Аллаһ Тәгаләне күрү, аның белән сөйләшү. Менә ул була иң э, э, яхшы, э, теге иң ләззәт, иң яхшы рәхәтлек булачак инде. Аллаһ Тәгаләне күрү, аның белән сөйләшү. Кемдер аны айга бер күр дип килә хәдисләрдә, кемдер атнага бер, кемдер көн саен аны күрер, аны белән сөйләшер, кем сәгать саен, кем постоянно инде. Кешенең изгелекләренә карап инде. Шуның өчен без бу дөньяда тырышлык күрсәтәбез, күбрәк изгелек кылып калырга. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху еш сорау бирә иде үзенең сахабларга. Әле вакыт. Булды. Булдымы? Була инде. Менә хәр тамамлыйм иншалла соңгы хадис. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху шундый сорау бирә иде. Кем бүген ураза тота ди? Абу Бакр мин дип әйтә иде. Кем бүген җеназада катнашты? Абу Бакр мин дип әйтә иде. Аннары кем бүген садака бирде, мескеннәрне ашатты? Абу Бакр мин дип әйтә иде. И тагын берсен әйтә иде ул, оныттым анысын. И Пәйгамбәр саллаллаху әйтә, кем шушы дүртне җыя ди, ул җомака кермичә калмас диде. Менә бигрәк тә тырышырга кирәк, менә шушы э, кеше вафат булды икән, җеназада катнашырга. Күп кеше килә аны күмәргә, но җеназада кызганычка каршы әз кеше катнаша. Ә Иң мөһиме, менә шушы мәетнең именно җеназада катнашу. Без шушы мәеткә ярдәм итә алабыз җеназада катнашып, и үзебезгә дә иншалла. Менә шул субханак ва бихамдик ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк. Менә кызыл кнопкага бас.